Бәхет бәясе күпме тора? Бу тормышта кешеләр бәхет өчен түлиме? Кемдер әйтер, әйе, түли дияр. Бәхетсезлек белән, сынаулар белән, югалтулар белән. Әмма ничек кенә булмасын, һәр кешенең язмышта тәкъдиренә язылган үз бәхете була һәм үз сынаулары була. Бүген безнең кунагыбыз юмор остасы. Татарстанның халык, Башкортстанның атказанган артисты. Сез яраткан күренекле артист. Һәм инде аларны аерым-аерым күз алдына китереп булмый, ләкин ул бүген үзе генә бездә кунакта Җавит Шакиров. Исәнмесез, Җавит абый? Исәнмез, Әмирә. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучы тамашачылар. Сезнең белән очрашуыбызга, күрешүебезгә чиксез шатбыз. Мин инде, Әмирә, менә шушы... Җавит абый, белдерим әле. Мин үземне кунак итеп хисседә башладым сезнең яныгызда. Бәхет дип башлагач, чыннан да үземә үзем иштән сорау биреп утырам. Миннән дә бәхетле кеше бар микән? Мин бәхетле микән дип. Чыннан да мин бәхетле. Минем өчен бәхет матур сүзләр әйтеп, якын кешең юлга узатса, дуслар мәхәббәттән, безнең бу бәхеттән ак көнләшү белән көнләшсә. Мин бәхетле. Сезнең тормышта нәкъ шулаймы? Аллага шөкер. Шуңа күрә мин әйтәм, махсус минем өчен шушындай шигырь юллары әзерләп куйдым икән. Шул кадәр бәхет турында без инде алда сөйләшмәгән икән. Юк, әлбәттә. Бәхетле. Сез менә шушы бәхет өчен түләдегезме? Мин бүгенге көндә дә түлим. Бәхет өчен. Әйдәгез, балачактан башлыйк әле. Балачактан башлыйк әңгәмәбезне, чөнки бала вакыттан беркемгә дә сер түгел, сез инде ятимлек ачысын күргән, яшьтән әнидән калган бала, бәлкем Аллаһ Тәгалә сезгә шушы ятим балачак өчен шушындый бәхетле киләчәк биргән. Нәкъ менә бу сүзләрне миңарга бик күп кешеләр әйткәннәре бар. Һәм инде бәләкәй чакта шул кадәр авырлык күреп үскәч, сезне якты дөньяга китергән әнигез, менә үзе якты дөньяга киткән вакытта бәхетләрне юрап, Ходаем Аллакаем, менә шушы нарасы, шушы балам барсыннан да ныграк бәхетле булсын дип әйтеп калдырган. Ничә яшьсез сезгә? 5. Менә Зөлфия белән өйләнешкәч, туй вакытларында безнең авылда бит инде гадәт шундый. Кунакта йөртәләр инде, туйны тегендә алып баралар, кодалар, кодагыйларны инде, үзебезне һәм инде тирәк халкы шакката, нишләп булайсың, нишләп инде бит төп йортка кайтып инде утырга да вакыт калмады. Әмма дә ләкин менә әнкәйнең әйтеп киткән васыяте булгандыр. Минем балалар бер кемнән дә ким булмасыннар. Һәм инде аларның туйлары да менә шушылай кешенекеннән ким булмасын, кунак булсыннар. Менә аның соңгы ниятен, менә шушы әйткән сүзләрен, менә күрше-күлән авылдашлары үтәделәр. Һәм менә төрле вакыт була торгандыр. Ул бит инде уйланасың, артка борылып карыйсың да хатирәләрне яңартып, менә bunсын булайрак иткән булыр, bunсын тегеләй иткән булыр. Юк, әмма дә ләкин Ходай Тәгаләдән узып бер нәрсә дә эшләнмый икән. Менә әйтелгән, маңгайга нәрсә язылган, менә Аллага шөкер, бәлки мин күлмәктә туганмындыр. Менә әнкәйнең әйтеп киткәндәге васыяте, менә сүзләре нәкъ тәңгәл киләшеннән да минем бүгенге көндә гаиләм, балаларым, оныкларым, яраткан эшем, яраткан тамашачым һәм Аллага шөкер. Мин бәхетле дип әйтәм үземне. Сез әнигезне хәтерлисезме сагынмы? Мин бик менә хәтергә төшереп шундый моментларны искә алам. Беренче чиратта бәләкәй чакта үскән өйне искә төшерә. 6 пишмаклы авылда иң хәлле дип әйтсәм дә кешеләрнең берсе без идек. Чөнки әткәй безнең гомер буена колхозда, ул инде бригадир ярдәмчесе булып эшләде. Ул колхоз өчен җаны фида кыла торган кеше иде. Һәм шуңа күрә дә беренче машина Запорожец булса да ул безнең ихатада иде. Без аны абзар капкасын ачып куядык та иң олкан абый инде 55нче елга абый бар инде. Аны утыртабыз рульгә, ул йөртә белә, ул машина кабынмый.
Biz аны кабыза да белмибез. Әткейде юк чакта абзар капкасын башта ачып куябыз, аннан теге урам капкасын этеп төшереп җибәрәбез дә, шул каршыда Хәмзә абыйларның капкасына килеп бәрелгәч инде, ул бәрелгәндер дә инде, я бәрелмәгән, тормозы тыя белгәндер инде, ягадан этеп мендереп куябыз. Менә шундый моментлар белән истә калган. Аннары үйнең инде алты пишмаклы, бәләкәй ягында инде без инде караватта йоклыйбыз инде, 3 малай тизелеп яткан чаклар истә. Аннары инде Кызыгы әнкәйнең инде ширләгән вакытлары, ул вакытта инде больницаларга алып китәләр инде. Әнкәйнең абыйсы безнең Балташ участок больницасында башта бик булып эшләдер инде, хирургта. Ул инде нинди генә дарулар, мин инде теге бәләкәй чакта ишетеп кенә беләм инде. Мәмәдәләки ул ширнең нинди шир икәнен белми торган идем. Аннан моменты белән инең Улы якта әнкәйнең яткан менә шушы соңгы юлга сату булган икән инде. Менә шул моментларны хәтерлим. Аннары хәтерлим, әнкәй үзе чыгышы белән безнең Ахмәт авылы 2 урамны елгасын, Базы елгасы уртасыннан агып ята. Һәм инде безнең үй бу якта, әнкәйләрнең өе аргы якта. Һәм менә әнкәйне алып чыгып киткәннәрен хәтерлим. Мин аны бер ничек тә оныта алмыйм. Салкын кыш. Һәм менә шушы күл тавына җиткәч, карты дип әйтәбез инде, карт әни, әнкәйнең әнисе, минем инде бүрек бәйләнгән булгандыр инде, яшь кынган булгандыр инде. Чөнки җилле, салкын көн иде, менә табигатьнең да шундай җылаган вакыты булгандыр инде. Картының мине килеп, менә шәлме шундый нәрсә бәйләп, колакларынан итеп муеннардан шуны бәйләгәне истә калган. Менә бу күл тавын төшкән вакытта. Ул ара ничектер без бәләкәй чакта бик ерак булган. Менә чөнки авылдан безнең яктан шушы күл ашап чыгып киттеләр аны, елга аша инде авылның теге ягына, теге як зияратка инде. Һәм бик ерак иде. Хәзер шушы тауга менеп бассам, ул кул җитәр арагына икән. Менә шушы хатирәләр истә калган. Аннары инде 3 малайның иң кечесе менә шушы бәләкәй якта ишектән кергәч тә уң якта иде карават. Әткәй эшкә китә торган иде. Бездә инде килеп караучылар күп булды. Безнең һәр вакытта да килгән әткәй алып кайта торганны инде безне карарга әниләр. Без йокыдан торырга булсын инде, я көндез булса да, һәм безгә әйтә тора балалар, менә сезгә әнкәй алып кайттым. Чөнки 3 малайны бит карарга кирәк. Туганнар да булган, туганнар да түзә алмаганнардыр инде. Берәү дә кул астына алып, менә мин монысын карыйм әле, мин монысын карыйм әле дип әйтмәгән. Менә мин шуңа шок катам. Хәзер шуңа аптырыйсызмы? Менә мин нишләп мин әйтәм, авылда бит туганнар булган. Бәлки инде үзләре үстенә авырлык алырга теләмәгәннәрдер. Һәм менә шушы алып кайткан әнкәйләргә, әткәй алып кайткан хатыннарга без бер качан да апа дип дәшмәдек. Беренче кайтып танышкач та без инде әни, әнкәй дип әйтә торган идек. Аларның кайсы берсе 3 ай тора торган инде. Кайсы берсе бер аратна торганда булгандыр, чөнки 3 малайны карарга кирәк. Ашара юк дип әйтмәсем, чөнки авылда хәлле торган хуҗалыкларның берсе безнең гаилә иде. Ул вакытта ашарга булгандыр. Менә шу караватта ишәү ята торган идек. Килгән әнкәйләр бит инде безнең шул якта ук өстәл менә карават кырында һәм мич була торган, мичтә инде ипи пешерә торганнар. Һәм менә шушы кашып посып юрган астына алып ашаган ипидән ул инде тәмле булгандыр инде. Ашыйсы кит. Иртән уянып китә торган. Бүтән тән теге ипи алышы кыйла бит. Ул бит каткаш инде теге кадалып инде уянып кызыл нитеп тора инде. Менә шу моментларны хәтерлим. Аннар инде минем хәтердән бер кашан да китми торганы. Килеп дөнья көтәләр иде.
Bizde qarılar indi min ansı üçün var rəhmətligine. Mal buleleri. Eş aytırıp. Mal buleler. Çünkü belki özü bile ap kelgen malı bulgandır inansın bilmeyim. Emmedele ki mene mal bulu var. Mene biz ola indi 55-nji ýylga indi 30 ýara indi mene 58-nji ýylga diýip isen sag indi şakmaşda ýaşy Allaha şükür öz gaýlesi bilen. Otun kiseler indi bir belki şak indi belki yerip kine ýürgenmendir. Emmede lekin mene şoşa kıyma boylap kurşu ýagyndan utun ýülüp kuýgan tege näçe diýip atalar utun endire diýip atalar. Mene şunun ýartysyn apşygyp diýip ap gitkenler iste. Eli mene yıllar ötkeş, ben özümüzden klastaşlar bilen uçraşuğa gaýtgaç, miňa şonda bir haber aýtdylar. Men indi ýol iterge gaýtasyň, görüşäsiň, süýleşäsiň indi. Emma da lekin awulda akylsyz, tertipsiz bolmadyk. Biz mene 3 malay bolsak da, biz her wagtda da enkeni tыңladyk, etkeni tыңladyk. Biz işläp üstdik. Hem mene şunda klastaşlardan birisi nerse diýip, "Jawitdi men sinem alda şol kadar gaýyplady." Ben işläp men aýtdym. Bilesim mi? Men ismini aýtmaýym. Mene de sizden etigiz bilen de enigiz aýryşgaç, mene alyp gaýtgan eni aýryşgaç mal buldiler gündüzdi. Hem tünne çünkü bitinde sarayga, abzarga yolunu birgine kişi bile. Siz yuklap gitgeç, mene bölüm bir şey kalgan, şu 3 balayga kalgan, tavuklarını kapşıkka tutup çıkıp gittik. Ay Allah. O açlık mı o nerse bilen belindi bilesiz. Ana hazır günde. Bu Okuluğuzga. tübensizlik de diýip aýtyp bolmaýyn. Jitmewçilik bolgandyrmy? Emmede lekin mene bitinde ul aňardan gana baýmagan, ul sarayda köpmi tawuk bolgandyr. Şunda 3-4 tawuklar indi o. Mene şunu op kiripdi, bizdi kapşykka tuturyp tünnedi, urlaşdykdy. Mene bunu söýşendi men Balalarına rızığı bitindi o. mene bu momentler bir kaçanda unutulmayın. Anları benim bir kaçanda unutulmay turgan mene bit aytırlar ki bala şakta burunda kalgan bir is bula dep aytırlar mi? Ol kişini şeýişte bolsa da ol is gitmey. Mene moment şuşy soňgy enkeyini mene bugünkü günde awulda isen sal enkey indi ömrüm bersin Hudaýym Allah'aym. Mene şuşy enkeyini alıp gaýtgany hatyrda. Mene nindidir etkeyinin de ol wagtda neşek diýip jigerli şaga bolgandyr indi kolhozda da işli. Ýa işli diýip aýtyp bolmaýar çünki ýa işlerge onuň wagty kalmay turgany indi. Hem mene şuşy enkey bilen ýaşaý başlagaç mene biziň tamak toýa başlady. Mene enkeyniň elinde hatyrda ol indi biz indi men belekerek şakda bilmem çünki tuganlar bilen aralaşyp bolmagandyr indi çünki 3 bala indi köreler, üseler indi Allah'a şükür digenlerdir indi. Eger de ýerde miterde bu kişiler bolsa kulları suzgan bolarlar birewge de kerekmegen bildi. Eligide bayağı ide hatan kız yok. Mene şul hatan kız jiyip tura bit bütünsünde tuganlarına da belkim şul da bolgandyr. Belki hem mene enkeyinin kelip mene şuşy 6 diren epi kalaylary bilen eýme miş salganlary epide miş pişirgenleri mene ol indi mene meňge isten çykmaý.
Исләре миш ипие. Менә көнгә 6 эпи, менә 3 көн сайын, 2 көн сайын эпи салалар инде килгән вакытта, чөнки ашатып туйдырып бетерә алмаган. Безне. Ул бит шул юрган астына алып төшеп ашаганбыздыр инде. Урамга да алып чыгып киткәнбездер инде. Тамаклары тук булсын дип тырышкандыр инде. Әммәләргә әнкәй уңган булды. Чиста булды. Уңган булды. Менә аның бәхете, менә безнең бәхет, менә аның безгә килүе һәм бүгенге көндә дә Аллага шөкер исән сау, 83 яшьтә. Менә аның пешергән ашлары, аның пешергән менә эпиләре һәм өйгә ул килгәннән соң ям кергәне мәңге онытылмый. Минем тагын бер күңелдән нык кителеп торган һәм бер момент шундый була торган. Чөнки ул төрле мәктәпләрдә дә була. Чөнки ятим балаларга фуфайка бирә торганнар. Я булмаса аяк киеме пыйма булгандыр инде бездә пыйма дип әйтәләр, кизитек бирәләр инде. Һәм ул инде класста, безнең класста мин барым инде. Башка класста абый булгандыр инде. Менә елга бер тапкыр буладыр ул. Һәм шуны алган вакытта менә миңа бирәләр. Мин инде уйлап утыра торган мен әйтәм. Ник кенә безгә шулай ни икән, эләкте икән бу язмышның шу ачып камышысы ятимлекнең. Чөнки балалар бүтәннәр утыра, шатланып, көлешеп, өйгә кайтса үз әтиләре, үз әниләре, шулай бит инде берләп карасаң. Аларга анда әйбер кирәкми. Менә шушыны биргән вакытта бер тапкыр йөрәкне тырнап менә әрнетеп ала торган, уйландыра торган. Эфирда язмыш тапшыру. Бүген безнең кунагыбыз күренекле артист, юморист, җырчы, Татарстанның халык артисты, Башкортстанның атказанган артисты Җавит Шакиров. Җавит абый, менә сезне тыңлап утырам, шул кадәр күңелләрем тулып, инде тамашачылар да күзләре яшьләнеп сезне тыңлап утыралардыр. Нишләтәсең? Язмыштан узмыш юк диләр. Менә язмыш дип менә шул вакытны әйтәсеңдер. Ләкин шулай да үсә төшкәч ул менә егет чак инде дәртләнеп. Сез гомумән бит тормышны яратучысыз бит, гомумән һәр вакытта да шундый шат күңелле кеше. Инде ул әкрен генә ул яралар төзәлгәндер, шулай бит. Менә тамашачылар да аптырап шаккатып утыралар, кара бу сәхнәдән бер дә андый түгел, бу бигрәк җибек дип икән дибеме? Юк, җәмәгать, чыннан да мин тормыштан канәгать. Менә миңарга кай вакыт сорау бирәләр. Менә Җавит, ничек син сәхнәдә мәзәк сөйлисең, кеше күлдерәсең, юморист буларак танылган кеше бит инде. Әгәр дә язмышыңны күз алдына китерсәң, үткәнеңне, син гомумән җылап кына утырырга тиеш кеше диләр. Берләп карасаң, әмма ләкин тормыш бит алай бармы? Вакытында көлә дә белергә кирәк, вакытында җылап та алырга кирәк. Әмма ләкин менә бүген чынында шул кадәр хатирәләрне яңартып, күңелнең иң нечкә кылларына тигән сорау бирдең Сәмирәме? Шуна мин моны күптән сөйләгәнем юк, бик сөйләргә дә яратмый торган темалар. Әмма ләкин Аллага шөкер. Хәзер инде елмаеп күлеп тормышны яратып кына яшәргә кирәк. Яшьлек дәрте, Аллага шөкер. Әле теге яшь чаклар, теге яшүсмер чаклар, ул мәктәпне тәмамлап чыгып киткән вакытлар, ул Стәр-тамакка барып культура агарту училищесына барып, кирип, аны укырга кирип кайту үзе зур бәхет бит инде, берләп карасаң. Сез авылда бердән бер шундый уйнап торган шибәр, янып торган җигет булгансыздыр. Первый парень в деревне один дом. Юк, чыннан да бездә егетләр безнең авылда барсы да шундый. Безнең, менә мин үскән вакытта, ул вакытта дом культурада эшләгән вакытта инде авылда, безнең авылда өйләнмәгән 80-гә якын җигет бар иде. Чөнки безнең авылда кызлар аз туа. Менә гаиләдә 8 балалы гаилә икән, анда 7-се җигет, малай, берсе кыз булырга мөмкин. Инде җегетләр барсы да, менә кайсы авылда бар, өйрәтүннән барсы да гармунчы. Кичке клубка, кичке уенга җыеналар.
Иртенге шақлы гармон ұмытылмай. Чөнки гармоншы арымай, арырганларга уйнарга 5 минуттан артык уйнамый. Чөнки менә тизилешеп утыра гармончылар. Берсиннән алып берсе уйный, берсиннән берсе устара. Ул вакытта 5 рәтле гармонны менә Максим абый бар, мәрхүм урыны җәннәттә булсын. Кыска гына буйлы 5 рәтле германский баян күтәреп кайткан. Ул вакытта біз әле мондый гына Капка төбенә чыгып, аңа тиергә дә куркасың. Әле ул вакытларда авыл клубларында, район мәдәният йортларында гармоннарны, баяннарны булган, велтмейстерлар, рубль стандарт. Уйнап баяннан шулай гына күренеп тора, менә бәлки шундый уста уйный торган. Ул Тимир Шаев, ул Фәнәви, менә кимлеген алсаң да, менә исемнәр әйтәм, һәрберсе гармончы, һәрберсе уста. Бездә җегетләр авылдашында да барса да шундый. Шуңа күрә дә сез сәнгать юлын сайладыгызмы? Күбрәк музыка белән мавыккангамы? Сәнгать юлы дип, менә ул бит хыял. Мәктәптә укыганда әлеге дә баягы, менә минем әнкәй, үземнең әнкәем, мине тудырган әнкәй бик матур җырлаган. Табыннарда әнкәйнең басып җырлаган менә бүгенге сөкендә дә мин кайда гына булсам да аны белгән 80-90 яшьлек менә Зөлфияләр авылындагы күршедә Мөдир апа бар. Мин килгәч Зөлфияләргә, Зөлфияның кулын сорап инде, беренче танышырга, тиләре белән килгәч, шушы Мөдир апа бездә иде. Или кирдеме ничектер инде. Каралы балакаем. Син Әхмәт деген матур җырлый торган Әхмәт Калиның малае, Мәкълүфәнең малае түгелме ди. Беләсең бу, чөнки туйга килгән булганнар, ул вакытта кул баласы белән килгән булганнан ки, минем уйлавымча ул Радик абый булгандыр инде. Мин булмаганмындыр. Күршеләрендә туйга килгән булган. Кемдер кияүгә чыккан. Һәм ки шушы яшь бала белән туйда җырлаган булган. Аның шушы авыл халкы мәңге онытмый. Бәлки менә әнкәйдән күчкәндер инде миңа. Шулайдыр инде, ул юктан гына түгел. Ләкин аның җырлый торган бер генә җыры бар иде. Шәмшәриф кәйнең капкасы ачыла да ябыла дитра, башка җыр белмидер. Ике генә юлын җырлый. Ике генә юлын белә торганы шул. Мәктәпне бетергәч туры культура агарту җилисенә бардыгызмы? Юк шул. Мин башта минем курсташлар, классташлар экзамен биреп калды. Мин Уфага барып сәнгать училищесына тыңларга бар. Уфага. Музыкаль белем юк. Инструмент күргән нәрсә түгел бит, мин фортепиано инде ул баянда уйный белү генә бит әле түгел, нота белмим. Но җырлатып карадылар мине. Һәм мине хор бүлегенә. Ул вакытта вокальный отделениега, анда вокаль бүлегенә бер 12 генә кеше алалар иде, анда гариза язучылар бер 300-гә якын булгандыр. Ул вакытта бик күп, бер урынга 15-20 кеше була торган. Хор бүлегенә алабыз диделәр. Мин әле анда хәтерлим әле, нәрсә җырлаганым. Гөлдәр миңа һаума титәр. Нурлар шешәләр. Бик һагындым, бик һагындым. Гөлләрендә үскән сәскәләр. Шул җыр модада иде ул вакытта. Ана Филүс Гәрәев җырлый торган. Шуны башкортча матур итеп җырлап та күрсәттем әле. Ә минем хор иң яратмаган. Юк, аңна бетермәгән инде. Анда хор бүлегендә укырга кирсәк, анда вокаль бүлегенә күчәргә мөмкин, башка факультетка. Юк, кирәкми. Документларны алдым да кайтып киттем. Шуннан соң хәзер кайтып киләм, әткәй инде урны җәннәттә булсын, пампатык бит инде ат җиккән, матабадан кайтып барам, мин кайтып барам инде. Улым, ничек? Кирдеңме укырга? Юк, әткәй мин әйтәм, менә шулай хор бүлегенә дип әйткәннәр, документларны алдым да кайтып, яра балакаем, колхозда эшләрсең. Шуннан соң хыялланам инде, әйтәм, барасы килә бит. Бәлки әйтәм, нефтяной техникумга бармын, юк. Ул вакытта сәнгать җанны партком секретары бар иде. Фәнис абый. Теге элекке председательский машина бар бит әле, нинди дип атала, искинде, шуның белән килеп туктады капка төбенә, кирде бу. Әйтәм, нәрсә булды икән? Җавит. Әткәйдән өйдә юк вакытта, әнкәйдә өйдә булгандар инде. Менә булай. Клубка эшләргә директор кирәк. Культпросвет училищега барасың. Үзем илтеп куям, алып кайтам, экзамендарын бергәнне көтеп торам.
Оқып бітіресің, колхозға қайтасың. Шундан соң, яра. Отыртты, ауылдан екі жігіт, бірсі ветеринарныйға, міне, ауылдан көру, емес, уже партком секретары сәңғат жанына кішейді. Яратадыр, смотр вақытларында жеке біздің ауыл, біздің колхоз, герой колхоз, ел бірінші орын ала тұрғаны. Зүлфиелер ауылы білін ярышалар, ол бірінші орын ала, біз екінші жылайынды. Қайр вақытта да алдыңға болдық. Отыртып ап кетті. 10-шы классын тамамлаған жігіт, Рәзіліне енді ветеринар техникумға, мен енді культпросвет училищаға 5 құллап, çünkü жырлай білем, өйне білем, сөйлей білем, бүтін нәрсені ішлей білем. Оқырға кірдім. 30 тәңке стипендия, көппейтінде ол. Әлі колхоз минарға, колхозға қайтсын үшін 15 тәңке әлі яңадан ақша төлей. Осы үстеме. Оқып өтердім. Барып армиясына да жүріп қайттым. Бірінші мұхаббәтлер де шонда. Ол бет енді міне, яшілік. Ол бір қошанда, бала шақтағы әйтіп тұрам, бірінші ғашық бір олар аймен, бірінші мәктеп бұсағасын атлап көрілер. Бірінші мұхаббәт Зүлфия апамыз ғайым? Жоқ, енді ғашақлы болды, енді мұхаббәт. Бірінші мұхаббәт де болды, яшілік мұхаббәті. Ғашық болу, бәлкі жауап болмағаш енді ол өтіп кеткендер. Илес-милес шақ енді? Илес-милес шақ. Хәм оқып бітіріп, өзіміздің герой колхозына ішке қайттым. 3 жыл ішләдім. Концертлар, яңа дәрт, яңа күш емі, ол енді ішлесі келе, ол вақытта іш хақыда, вақытында берелер. Клублар гүрлеп тұра? Гүрлеп тұра, ол концертлар қоямыз, агит бригады, тегесі, әлемет етер художникта. Оформлять етем, дом культураны моторлайым емі, әлі тегінде башқа ішлерін ішлейм, әлі ұлғана түгіл, тек тұрасы келмей, тек тұрмай, вақыт жетмей, әлі кетем, мәктәп директоры жауид, жыр дәрісі біле рәсімден оқытушы керек. Ярты ставкаға келесім, оқытағам. Әлі сіз әлі оқытушы да болмышладың? Мен оқытушы да болмышладым. Шуға көре, жетішіп болмай дегеннен бір өзарлана екен бет. Ай, жетішіп болмай, дүния жонды жетішіп болмай. Ертен офиста, аннан кетем казиноға, аннан ресторанға, аннан саунаға кетем. Сіз кім болып үшесіз онда кеш? Тарақана қолаушы деп етеді. Вақыт жетмей, шондай шақ. Ертен қойтам, сағат 4-5-те қызлар қырына, клубны бикләбейін деймі қызлар қырынан. Сағат онда барып, 8 километр жүріп ішлейм етмейм. 8 шақыран. Күнге 2 тапқыр барам, 2 тапқыр қойтам. Жеу? Өз алдына кетіресің. Жеу мұсың? Жеу. Ала екен. Боран деп айтып тұрмайм, яңғыр деп айтып тұрмайм, шуға көре Аллаға шүкір. Бұл енді міне жеңсіз ғаны дәртленіп ішлеген елларығыз енді сізнің? Аллаға шүкір. Шуға көре мен әр яшілікнің бір мотор мезгілі олайым. Бала шақның ауыр моментлары болса да, аның көршілер білен ойнап, өскен моментлары ол. Бары шуларыны көме. Нешіктір ұнып тұра. Шулай сөйлешіп отырғанда еске түссе, көңіл толайын. Язмыш тапшыру эфирда біз давам етеміз. Біздің білен Жәуид Шакиров. Жәуид абай, мына шушы дәртленіп, жеңсіз ғанып, янып, ішләп берген вақытығызда Зүлфия апаны көрмей қалмағансыздар бетін, ол бет сіздің көрші ауылда. Қошан ол көңіл көзі білен көрдіңіз сіз аны? Біз мектеп елларында, мектепте оқыған вақытта оқушылар арасында смотр концертлары бола тұрғаны. Біз енді районға жиыла тұрғаны. Ол вақытта да Зүлфияны біләдірі. Біз шында уже бір-бірімізге күш салған вақытлар. Анда үсә түшке жинді, мұнашы өзім директор болып ішләгәш, анда смотр концертлары, ол енді училищедан қайта, аны ап қайталар мақсыз жырлаталар енді, алардың колхозының дәрежесі көтерілі енді, чөнки профессионал жыршы қойта? Бұл профессионалған түгіл, репертуар мәселесінде. Алардың қожалары шондай, жетекшілері шондай бола тұрғаны. Жаңында Әмир Зәкәреш деген кіші бар, ол әйтәдір, 3 нотадан тұрған жыр жырламасқа, шәп болсын, яқшы болсын. Шуға көреді, ол вақытта район смотр концертларының дәрежесі бетіне болғандар. Әм біздің колхозда да шулай. Шәп жыршылар бар, мотор жыршылар бар, шондай. Міне бүгінгісі күнде эстрадаға шығарып жырлатса, бүгінгісі күнде деп айтмын, өткен, 15, 20, 30 жыл елек. Олар шул қадар профессионалы, шул қадар мотор, жеріне жеткіріп,
Ул Илһам абыйның, Әлфия апаның репертуарындагы ул җырлар, халык җырлары. Ул уникаль кешеләр булганнар. Алар самородоклар булганнар. Менә мин шулар арасында эшләп тәрбияләнгән бала. Сез шуңа күрә теге әйтәләр бит әле слух дип әйтәләр, теге башканы кабул да итмисең, менә шул теге яхшыга колак ияләшә диләр бит әле. Шулай да темадан китмәгән. Зөлфия апага күңел күзе белән кашан күрдек. Каян инде ул Зөлфия Шакирова тимәс, ул бер кашан да китмей. Ул һәм менә шу район сәхнәләрендә күрешәбезме. Мин юк, әле культура агарту училищесында укыганда да киләдер әле кунакка. Аның йөргән җегете әле минем дус малай биючелеккә укып йөри. Әле мин аларның кунакка чакырып, әле подружкасы белән килгән берсендә Зөлфия кунакка килгән, шулай экзамен вакытында гармон уйнап, тегеләр каршында җырлап утырам, тегенең подружкасын, дус кызын инде каратырга тырышмыймы. Монда биттеге Жанда бит икенчесе булган, йөрәккә, теге бальзамы, якыны. Шуңа менә язмыш. Менә адәм баласы. Зөлфия апа бер сөйләгәне бар иде. Көн саен иртән киләдер, кич китәдер, Уфага укыган вакытта килеп йөридер дип. Менә мин ул нәрсә йөртәдер, ул менә сездән сорыйм әле. Мәхәббәт йөртә. Шулаймы? Мәхәббәт. Менә мин бит 3 ел Дом культуры директоры булып эшләгәч, мине бит инде яхшы, талантлы, үзен мактап утыра дип җүләриме, партияның иң вакытлары Найшакирҗан дигән, безнең Хөснияров, беренче секретарь, безнең концертны, смотр концертын килеп карады да. Һәм бу җегет иртәгә мәдәният бүлеге мөдире булырга тиеш. Мине. Икенче көнне иртән эшкә килгән, клубка, авылга инде Фәрит абый, Гайсен партком секретары. Җәүтине райкомга чакыралар. Алып килергә куштылар. Утыртып, пашот хәтер. Шофер, партком секретаре мин кырыйдагына утырып барам. Алып райкомга, мин бит инде менә райком булаймы. Какой-то бер ни булгандыр, курку булмаган инде мин. Килеп кергәнне хәтерлим инде. Һәм миңа менә шулай шушы эшкә киләсең. Но беренче чиратта син коммунист булырга тиеш. Ул вакытта шулай иде. Нәрсә дип әйтә? Яра. Кабинетны күрсәттеләр. Килеп утырдым, эшли башладым. 1 елдан соң инде кандидат булып йөрисең бит әле, анда теге сораулар бирәләр. Но 1 елдан соң миңарга өйләнергә кирәк. Только руководитель, җитәкче кеше өйләнгән, ул вакытта моральный устойчив дигән әйбер бар иде. Яра, өйләнә. Партияга кергән вакыт җитте, әле кандидат кына бит. Мин өйләнмәгән. Әлеге дә байгаша беренче секретарьга бит инде. Нишләп өйләнмәдең? Күз салып йөрим. Бу әлеге мине яраткан кыз әлегә миңа җавап бирми. Ну өйләнәм. Бу Зөлфия инде. Шуннан соң ну башка кандидатуралар да бар. Алар тәкъдим итәрдә. Мин бит бернигә яратам. Шуңа күрә һәм менә шуннан башлап инде безнең Зөлфия белән ничектер элемтә мин җитәкче булып эшлим бит инде. Минем кул астында машиналар бар инде. Һәм ул вакытта район мәдәният йортына ремонт ясау. Аннары калган бер 6-7 колхоз үзәгендәге Дом культураларга, мәдәният йортларына ремонт кертте шул беренче секретарь. Айлабы. Һәм барсына да миңарга хуҗа буларак Уфага барырга кирәк. Салават шәһәренә пыялага, истәре тамакка тегесе кирәк. Көн саен Уфага барырга кирәк. 365 көннең 200дә бер 15-20 көне Уфада үткән. Ә мин Уфага барам, барасына килеп тора, чөнки машина бар, бензин бар, бирәләр, бушка бит. Машинага утырам, эшләремне эшлим дә Зөлфияның хәлен белеп чыгам. Зөлфия, ул вакытта әле теге кәрәзе телефоннарда, кистән шалтыратам, инде сөйләшәбез. Зөлфия әйтә, мин иртәгә Уфага барам. Ничәдә дәресләрем бетә, шул вакытта ярам әйтә, мин шул вакытта кирип җәйшеп чыгам. Әзерләп тора. Я күрешәбез, я урамда гына. Менә мәхәббәт. Менә инде теге аерылышып 2-3 көн тормасак та телефоннан сөйләшмичә тормый торган иде. Хәзердә шулаймы? Хәзердә шулай. Менә шул вакыттагы мәхәббәт белән бүгенге мәхәббәт аерыламы? Аерыла. Нәрсәсе белән? Ныклыгы белән.
тагын да кадерлеге белән. Чөнки ул вакытта әле яшьлек белән кайсы нюансларны аңлап та бетермәгәнсеңдер, әйме? Ә менә олыгая төшкәч, мөхәббәтнең тәме арта. Бер-береңә кадер арта. Утырып сөйләшкән вакытта да, хәзер бит икебез арасында гына мөхәббәт түгел. Хәзер бит менә балаларга да шушы мөхәббәтне бүлеп бирергә кирәк, оныкларга да җиткерергә кирәк. Дусларга да ярату хисе кешедә бер кайчан да кимеми. Әгәр дә яраткан кешең белән өмер кичерсәң, иртән торып утырабыз Зөлфия белән. Менә һич ялган түгел. Тамашачылар инде ул безне сәхнәдән дә күреп беләләр, безнең дусларыбыз да белә. Беренче чиратта бер-береңнең сәламәт булуы, бер-береңә карата менә мөнәсәбәтнең яхшы булуы. Һәм инде менә бу яратудыр, бу хөрмәт итүдер. Җавитем, син нәрсә эчәсең бүген? Нәрсә ашыйсың? Менә беренче сүз иртән торгач та, менә шуннан. Менә шушы тәмле сүзне йөрәккә җылымай булып сарылырлай сүзне синең иң яраткан кешең әйтә икән, димәк бу ярату, бу мөхәббәт. Әгәр дә инде холодильникта бар, ашарсың, эчәрсең дисә, яшиләр. Шулай да яшиләр, шулай да була. Күпләр шулай яши. Ә гаиләнең бәхете ул хатыннан торамы, ир-аттан торамы? Күбрәк әйтә, хатын кыз кулында инде ул гаиләнең бәхете. Менә без ирләр көчле зат. Әмма дә ләкин без менә шушы дәмәгать хатын кызның ни кадәр ир-аттан көчлерәк икән аңлап кына бетермибез. Хатын кыз күпкә көчлерәк, кем күпкә акыллырак. Әгәр дә хатын кыз яратса ярата, яратмаса юк. Хатын кыз кеше итсә итә, кеше итмәсә юк. Хатын кызның гаиләдә балалар тәрбияләүдә. Ир белән хатын кыз арасындагы мөнәсәбәтнең дә менә бары тик яхшылыгы, аның күпкә менә шу камил булуы. Һәм гаилә учагының да якты, чисталык та бит. Аның яктылыгы да, аның нуры да менә шу хатын кыздан. Һәм менә шушыны әйтә алган ир кеше, ул бит сирәк. Күпләр шуны аңлый, ләкин үз-үзенә әнә шул дөреслекне әйтүне дәрәҗә төшә. Дәрәҗә төшә, ирләр юк. Киресенчә күтәрелә. Дөрес аңлаган кеше аңлый. Җәмәгать бер ирдә име хатынсыз гына яшәүгә риза түгел бит. Юк, юк. Менә гаиләнең матурлыгы, учагы, яктылыгы, аның бүтән тәмле ризыкларының име аның пешерүчесе, аның тәмле итеп шунда сине өстәлгә китереп куйса шушы хатын кыз. Әни без аны әйтергә тиеш. Һәм менә шул көчле яратканы әйтә ала. Кайберләр аны ничектер теге подкаблучник дигән бер бик ямсыз сүз бар. Кешеләр аны шуны белән бәйлиләр. Менә гомер кыска дип әйтергә яратабыз инде. Аны бит шушы кыска гына гомерне шушы матурлыкка төреп яши белүдә бит әле зур мәктәп. Гомер кыска, аны узун айтучы, менә шу яратып бер-береңә мөхәббәт булмаса, бер-береңне аңлау булмаса, өйдә ям булмаса, өйдә бар шундый ирләр. Казан урамында әйләнеп өйгә кайтасы килми дип йөргән ирләр бар. Бу нәрсәдән соң? Өйдә нур юк. Ул бит көчле. Ул бит ират. Ә бит өйдә ям юк, тәм юк, каршы алып торышы юк. Әни аны әйтмәскә әйтергә кирәк. Менә мин әйтәм, чөнки мин ярты эшем эшләнмәсә дә мин өйгә кайтам, мин ашкынып кайтам. Зөлфия әйтә, ник тегендә кирмәм? Әйтәм, минем кайтасы килә, өйгә кайтасы килә. Менә бүтән гаиләләрдә дә шулай булсын. Бу теге мактанып, төшеләнеп теге кемгәдер ярыга тырышып утыру түгел. Әйме, шуңа күрә дә һәр кавышкан, танышкан пар беренче чиратта арада мөхәббәт булсын, хис булырга тиеш. Хис булмаса, бер-берен алдап яшәүдән мәгънә юк. Әлбәттә. Бит күпме язмышлар бар шулай. Эфирдә язмыш тапшыруы. Бүген безнең кунагыбыз, яраткан артистыбыз, юмор остасы Җавит Шакиров. Җавит абый, без гаилә турында сөйләшәбез, ир белән хатын арасындагы мөнәсәбәтләр турында. Менә балалар, сез нинди әти? Усалмы, кырысмы, йомшакмы, нинди әтисез? Мин йомшак әти.
Минем кыяфәтем генә кай вакыт усал булырга мөмкин. Мин бик Зөлфия әйтә инде, Җавит син кеше әтиләре кебек, кешенең әтиләре кебек усал түгелсең ди. Бәлки миңа балачактан менә шушы ана назы бик сирәк эләккәнгәдер. Мин балаларыма бик тә йомшак. Но алар аны аңлый. Шуңа күрә бүгенге көнгә чаклы Аллага шөкер йөземә Зөлфиянекенә дә, минекенә дә кызыллык китергәннәр юк. Усаллык нәрсә инде? Кешене бит бу заманда усаллык белән җиңеп булмый. Акыл белән. Акыл белән җиңәргә кирәк. Менә үзебезнең бәләкәй генә коллектив гастрольдә йөрибез. Әгәр дә алар барсы да шәхес. Менә аларның һәрбисенә сәхнәләрендә тора, мин инде концерт башланганчы 1 сәгать ярым киенеп басып куям. Концерт биткәнче сәхнәләрендә мин һәрбисенең чыгышын тикшереп, карап, нәрсә сөйли, яңгышмаса, туктап калса чыгып чабарга хаталары бар. Шундый кирәкмәгән нәрсәләр эшләгән вакытлар. Әгәр дә мин аларны усал булам, үземне күрсәтәм дә тиргәп, аларны шул вакытта кимсетсәм, хәзер алар җиңеп булмый кешене. Мин җайлап кына әйтәм, менә бу урында булай кирәкмидер. Менә бу урында булайрак эшләргә кирәк. Аңладым Җавит абый. Усаллык белән җиңеп булмый. Балаларыбыз да Аллага шөкер. Нинди бабайсыз? Мин әйбәт бабай булган. Оныклар бит, алар икенче. Аларга усал булып булмый инде. Алар инде аның бәләкәйсе бигрәк тә инде менә ансаның минем клон. Сәйд. Ул шул кадәр миңа ошага. Минем бәләкәй чакта фотографияларым менә бермә-бер. Аның Самир да шулай. Инде 1нче класска укырга бара. Ансы да шулай. Һәр вакытта да шаяртырга ярата. Алар белән башкачарак инде идәндә аунап, көлешеп, шаяртып, шунда инде аларга карата усал булып булмый. Алар келсә үзе бер бәйрәм. Яни бәйрәмнең дә инде хәл белергә киләләр дә, хәлне бетереп китәләр. Шулай каршы аласыз. Каршы. Рәхәт, килгәндә бер рәхәт, озатканда рәхәт, Аллага шөкер. Үзенә күрә бер сөйләш, әлбәттә. Менә бу зур бәхет. Оныкларны күрү, аларны тәрбияләү. Әле безгә, әле теге яшәргә дә яшәргә. Чөнки балаларыбызны, әле оныкларыбызның менә Зөлфия белән һәр таң сайын утыргач, чәй эчәргә, сөйләшкәндә, я булмаса әрүлдә утырып чыгып киткәндә, эй Раббым, менә шу оныкларыбызның никах табыннарында утырып, һәм тагын Зөлфиянең аның бер әйткән ни бар. Менә шу оныкларыбызның балаларын мунчада беренче безгә җуындырырга насыйп булсын иде. Чөнки бу тәмне, ул мәңге онытылмас шундый моментлар. Рәхәт. Онык җуындыру, бала җуындыру, рәхәт. Менә бит сез аны шундый тәмле итеп сөйлисез әйме? Сезнең тыңлагач, менә шул минем дә хәтта онык сөйгесе килеп китте әле минем оныкларга ерак булса да. Ул сез аны шул кадәр ихлас итеп сөйлисез, шул кадәр йөрәктән чыгып, яратып, менә бу чыннан да сезнең тормышның тәмен белеп яшәвегез. Ямен белеп яшәвегезнең бер мисалы. Ләкин менә шушы балалар үстергән вакытта күп очракта юлда үткән, күп очракта читтә үткән, шулай бит инде. Менә ул күңелне кырып торамы, шулай бер бармы, ничектер бер үкенеч дип әйтимме? Тиешле мәхәббәт биреп бетереп булмый, игътибар җитмәде балаларга дигән, шундай бер сезне күңелегезгә тимиме? Әле син, мин әйтәм, Җавит абый, нинди үкенечең калды дип әйтерсең әле дип сораган. Менә нәрсәсе генә үкенеч, менә шушы балаларга без бит әле филармония эшләгәндә 2-3 айга гастрольгә чыгып китә торган идек. Илһам инде бигрәк тә әтиләрдә, авылда безне күрмичә үскән бала иде. Ата назы, әни назы, менә шушы искә төшеп китә дә, менә шундый үкенеч, мин әйтәм, бит әйтергә мөмкиннәр. Сез бит безне кеше әтисе белән әнисе кебек иркәләп, назлап та үстерә алмадыгыз. Сезгә тамашачыларыгыз якынрак булды дип әйтсәләр, аларның урынны әйтергә мөмкиннәр. Гаепләп булмый. Инде искәндә 13 яшеннән бер үзе шушы дала чаклы йортны саклап бер үзе үскән бала. Менә беләсеңме нинди генә үкенеч бар. Менә Ходаем Аллакаем, менә шушы
Зөлфия белән икебез бер эштә, бер профессиядә булу. Шунысы начар. Икебез дә ташлап, чыктык та киттек. Менә Ходай гомерне биреп, матур итеп, бәхетле картлык кичергән моментларда менә шушы улларыбызның балаларына тагын да күбрәк менә мөхәббәт, күбрәк наз, күбрәк иркәләү, менә безнең тарафтан нәрсә кирәк, менә шуны бирә алсак иде. Ходай Аллакай менә шушы нарасыйлар хакына гомеребезне тагын да озынайтып, бәхетле картлык бирсен иде. Амин, шулай булсын. Амин, шулай булсын. Шуны уйлыйбыз. Әйе. Ул чыннан да Аллаһның зур бүләге инде менә шушында язмыш. Сезнең дусларыгыз бик күп. Мин беләм, кайда да кылыч әйп каршы алалар, кайда да яратып каршы алалар. Бәлкем кемдер өчен инде сез Зөлфия Җавит Шакиров булган өчен кемгәдер ул теге рәхәтлек бирәдер җанга сезнең белән аралашу. Кемгәдер әйтәләр бит, бу дөньяда дуслар өч төрле була дип әйтәләр. Берсе дару кебек, сиңа кыен чакта бик рәхәт. Берсе син кемгәдер дару кебек, аңа кыен чакта син кирәк. Кемнәрдер белән һава кебек. Алар каядыр яшәсә дә, каядыр булса да, көн саен күрешмәсәң дә, ләкин аларның барлыгы менә дуслыгын тоеп яшисең. Сезнең белән андый дусларыгыз Әле тагын бер төрле дуслар бар. Ризык кебек. Аларсыз яшәп булмый. Ризыксыз яшәп булмый. Дусларның да шундыйлары була. Менә мин нәрсә әйтәм? Артистлар бер-берсе белән дустана мөнәсәбәттә яшәмиләр дип әйтәләр. Менә бу дөрес түгел. Менә безнең артистларыбыз, безнең дошманнарыбыз юк. Менә мин аны көндәшләр юкмыни? Бардыр, әмма ләкин без үзебез кешедән көнләшә торган гадәтебез юк. Безнең үзебез юлыбыз. Без әкренне атлыйбыз. Без инде 32 ел менә шу юлдан Зөлфия белән көндәшләр алар үзләре беләләр. Шуңа күрә без инде аны көндәш дип әйтмәй. Ул көндәш булырлык кеше бит, ул синнән әзрәк югарырак дәрәҗәдә булырга тиеш. Я синнән кайсы җире беләндер артык булырга тиеш.Ул көндәш шулай булса гына. Әгәр син аны шулай дип уйламыйсың икән, димәк ул сиңа көндәш түгел. Юк. Шуңа күрә мин нәрсә әйтәсем килә? Аллага шөкер, безнең дусларыбыз бар. Кайсы гына сәхнәдә чыгыш ясасак та, без һәрбер артист белән менә күзгә күз карашып сөйләшә алабыз. Үпкәләү юк, теге дошманлык юк. Безгә үзләре дә шаккаталар. Алар барысы да ризык кебек мисал сезгә дуслармы? Безгә ризык кебек, Аллага шөкер. Менә мин нәрсә әйтәсем килә, артистлар бүгенге көндә, ул бит менә беләсезме, бәхетле картлык нәрсә ул? Әле бүген мал табабыз, эшлибез, шабабыз, йөгерәбез. Әмма ләкин килә бер көн, менә шушы микрофон алдында мактанып утырган, әле Аллага шөкер дип утырган җегетләр, кызлар бер заман түбәтәйне кырын салып, ак яулыкны шуеп бәйләп, матур гына итеп, әкрен генә әле бит әле мәчеткә, гаит намазына барасы бар, җомга намазына барасы бар. Һәм без, менә мин нәрсә әйтәм, беләсезме, бәхетле картлык нәрсә? Менә бүгенге көндә Аллага шөкер, артистлар арасында йөрүшеп, бер табыннан да калмый торган. Менә шу яшьлек дуслар бергә укыган Зөлфия Ләйсән белән салаватлар Фирзәр белән Наилә, менә Зөһрә белән Азат, Аллага шөкер. Менә Азат Каримовлар Арина, Аллага яратабыз, хөрмәт итеп торалар. Менә сезнең гаилә, Азат Фазлыевлар, тагын кемнәр, менә гүзәлләр, Илдарлар, барсы Зөлфия апа дип торалар. Менә Ходаем Аллакаем олыгайган көндә, менә шушы дусларыбыз белән шу әйткән салаватлар белән әле мәчетләрдә очрашып, Алла бирсә, Коръән табыннарында очрашып, менә шу яшьлекне искә төшереп утырсак, менә бу иң бәхетле һәм иң онытылмас менә моментлар мизгелләр булачак. Сезнең җырыгыз бар бит әле бәхетле картлык. Бәхетле картлык. Бәхетле картлык. Шулай. Менә шуңа күрә әйтәм, бүтән кешедә дус яшәргә тиеш. Кешегә үч саклап яшәү ул гынах. Әйе. Үпкәле дә бит. Әгәр дә гаиләдә үпкә бар икән, хатын белән ир арасында 3 сәгатьтән артык булырга тиеш түгел. Ул гынаха. Инде кем беренче адым ясый, аның савабы шуңа күрә. Сезнең арагызда кем озаграк дәшмичә йөри ала? Мин. Зөлфия апа түзмиме? Мин күп сөйләп арыйм, шуңа күрә мин ял итәм. Зөлфия ул бары сүз башлый. Шуңа күрә хатын кыз юл куя. Әлбәттә шулай. Тапшыруыбыз әкрен генә ахырына якынлаша бара, шундый матур, җылы әңгәмә. Миңа калса тамашачыларыбыз да шундый җылы итеп, рәхәт итеп сезнең белән сөйләшеп утырган кебек итеп, шундый хисләр, тойгылар белән утыралардыр экраннарыбыз алдында. Аларга нинди теләкләрегез бар? Мин бары тик теләкләремнең иң изгесен, беренче чиратта
Дөньялар имин булсын. Амин. Тапкан малларыбыз бәрәкәтле булсын. Һәр туган таң барчабызга да бәхет, шатлык, куанычлар алып килсен. Амин, амин. Айрым кайгылар күргә язмасын. Бала хәсрәтләре күрмәскә. Һәм инде менә тамашачыларыбызга мөрәҗәгать итеп әйтәм. Шунда һәр вакыттагыча матур, күңелле, шатлыклы очрашуларда гына күрешүләр насыйп әйләсен. Амин, шулай булсын. Дөньяны яратырга кирәк. Кешене яратырга кирәк. Әйе. Яшәү, гомер үзе зур бәхет. Нәкъ шулай. Нәкъ шулай. Без дә сезгә, үзегезгә нәкъ шундый теләкләр телибез. Тормышны яратып яшәгез. Сезнең бу дөньядагы иң зур мәхәббәтегез Зөлфия апа булса, икенчесе тормыш, аннан кала сәхнә, балалар, мәхәббәтләр, теге бөтенсен җыйсаң, бу тормышны ярату дип атала. Бөтенесе дә бу тормышка мәхәббәт. Шушы тормышка мәхәббәтегезне сүндермичә, әле бик күп еллар тамашачыларны сөендереп яшәргә ясын. Безне сөендереп яшәгез. Амин, иншалла, шулай булса. Сезгә дә зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Тагын бер атнадан очрашырбыз. Исән-сау яшәгез.